Тоту тырыш гойлелер оğul күрке. Бекмеш оğulunda yaşauşu Венера һәм Радик Искәндәровлар гойләсе дә шундыйлар рәтендә. Ихаталарында күпләп мал тотучы гойләнең бүген 4 сыйыры, 4 бозауы, 20 башка якын сарыгы, тона үгезләре бар. Bütün evini satıp almalı. Tırışabız indi şunda. Tırışmışa bulmay, bağırın üstüne gerek. Bütün şey bulmay. Гойле ул гатава маллар санын тагын да арттырырга тели. Тик дәүләттән бирелүче субсидияны алу өчен документлар белән кыенлыклар булуын да әйтә. Колхоз совхозчыларында мал азыгына кытлык белмәгән авыл халкы бүген һәр нәрсәне сатып алырга тиеш. Маллар өчен көздән 4 тонна фураж, 20 рулон салам әзерләгән булган. Хуҗалыкта 54 сыерым бар, 4 кышлавым бар. Бакага 4 бозауыбыз бар инде. Хәзер Алла бирсә, тагы берсе бозауларга тора Алла бирсә. Шу сарыкларыбыз бар инде, 15 башлап, бәрәнләре белән бергә сарыкларыбыз бар. Тавыкларыбыз бар. Алла бирсә белә бройлерлар алабыз, үрдәкләр алабыз. Шулар белән яшәп ятабыз инде. Sütünü nitəbiz, zdavaytəbiz. Oluşlar da var bankılap. Zdavaytəbiz indi. Әмне биргән сөткә акчаны вакытында алып барасызмы? Юк шу менә вакытында түгел, bir ай соңарып бирәләр. Вакытында алып барсаң ул әйбәт булыр ел. Бәясе дә ачсыз инде сөтнең су бәясе дә юк бит бигрәк. Радик Искәндәров озак еллар лесхозда, аннары фермада тракторчы терлекче булып эшләгән. Морай бүләрдән килен булып төшкән Венера үзен белә белгәннән бирле савымчы булган. Бүгенге мини фермаларны алар кайнана йортында яши башлаганда булган 2 сыер белән башлап җибәргән. Килен белән малай карый инде. Алар тәрбиясендә яшимен. Рәхмәт аларга. Öyle şolay edip 85 yaşka, 81 yaşka gittim. Gımlarım büyüğüne halkımıza işlep, şoşu üylerimle jitkirdim. Һәр сыердан көнне 15-17 литр сөт савып алалар. Тик бер борчулары бар. Сөт тапшырган өчен акча вакытында түләнми. Авыл кешесенә ул акча бик кирәк ди йорт тоткасы Тукбекә әби. Шулай шул, авыл кешесенең үзәккә үткәне, тапшырылган сөт өчен вакытында акча ала алмавы. Эшмәкәрләр халыкка йөз белә борылсын. Үз эшен башлаучыларга терлек санын арттырып, гаилә фермаларын булдырырга теләүчеләргә документлар җыеп тапшырганда киртә каршылыклар булмасын иде. Лилия Шәймиева, Ойрат Фазылов, Мөслим телевидениесе.